тарихы һәм мәдәнияты турында без моңа кадәр белмәгән фактлар яңа күргәзмәдә туры мәгънәсендә диварларга язылып бара дип әйтергә була. Менә шушындый махсус технологияләр ярдәмендә мультимедия проектор тамашачы хозурына Коръән аятләрен тәкъдим итә. Килешәсездер, китапны кулга тотып караганда да көчлерәк тәэсир итә. То же самое делаем мы с использованием мэппинга. Амстердам университеты галиме Альфред Бустанов 13-нче гасырга караган кабер ташлары белән таныштыра. Нәкъ менә алар иң борынгы татар язуы үрнәкләрен чагылдыра. Мэппинг исә китапханә фондларында сакланган уникаль мәгълүматны шулай заманча җиткерү формасы. Монда рәсемнәр дә, текстлар да, шәрехнәмәләр дә, шул рәвешле тарихи ядкәрләр тагын да әһәмиятлерәк төсмер ала. 400-450 еллар дәвамында бик авыр шартларда гомер кичергән татар халкы нәкъ менә шушы үзенең китабына һәм язуына шул дәрәҗәдә саклаган гына түгел, үзенең буыннан-буынга тапшыра килгән. Бу әлбәттә безнең халыкның иң төп милли сыйфатларының берсе дип саналырга лаеклы. Бу мөгъҗиза. Китапханәләрдә менә шушы китапларның саклануы бүгенге көндә шул ук мөгъҗиза. Татарлар ничек яшәгән, китапларында ни турында язганнар, еллар узу белән язу сәнгате ничек үзгәргән. Монда борынгы китап бастыру машинасында, совет чорында эш графикының бер юлы кулланылышын да күргә була. Күргәзмәнең концепциясе һәр яктан анализланып, тарихчылар, галимнәр һәм милли фондлар катнашында торгызыла. Эта выставка как раз дает абсолютно представление. Әлеге күргәзмәдә татар китапларының глобаль шартларда ничек үзгәрүен күрергә була. Мәсәлән, китапка кадәр ташларда язганнар, алар китап функциясын үтәгән. Әлеге күргәзмә үзе бер китап кебек. Монда текстта, сүрәтләр дә, яшьләр өчен мондагы мәгълүмат бик эчтәлекле һәм файдалы. Беренче тамашачы күргәзмәдән алган тәэсирләре белән уртаклашты инде. Китаплар гына түгел, төрле видеолар һәм башка медиа кулланган һәм шуңа күрә бик зур, бик әйбәт мәгълүмат алдым һәм бик информативный. Биредә без шуннан да татар китаплары тарихын, гомумән татар язу тарихын яңа яктан өйрәнә алабыз. Ниндидер элек күрмәгән яңа артефактларны күзә алабыз. Тиздән күргәзмә киң тамашачы хозурына тәкъдим ителәчәк. Ул һәр айның соңгы дүшәмбесеннән кала, көн сайын 11-дән кичке 8-гә кадәр эшләр дип көтелә. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.